Subbuh Rafiqov ismidagi Үзәк китапханага келуші һәркемне файда урын алган чыршылар күргәзмәсе таңкалдыра. Яңа ел чыршылары вакыты дип исемләнгән шәһәр конкурсында мәктәп укучылары балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр ясаган 50-дән артык эш тәкъдим ителгән. Выставка уникальна. Уникальна тем, что человек показал свое мастерство, все виды материалов, которыми они пользовались, но и в каждую работу вложена душа человека, которая ее сделала. Балалар ясаган чыршыларның төрлелеге сокландыра, һәр фантазия һәм зур тырышлык белән башкарылуы күзгә ташлана. Үз эшләрендә нинди генә материал кулланмаганнар. Чыршылар гадәти түгел, бер-берсен кабатламый. Кыңгырау чәчәк балалар бакчасы коллективы әлеге бәйгенең гран-при иясе. Алардан иң күп чыршы кабул ителгән. Мы каждый год принимаем участие в этой выставке, и очень хочется поблагодарить наших родителей за их труд, за их творчество и энтузиазм. Спасибо огромное. Есения Нургалинага чыршы ясарга әнисе дә ярдәм иткән. Мы сделаны из елочных игрушек. Я сделала с мамой. Шәһәр конкурсына нәтиҗә ясалып, җиңүчеләргә дипломнар һәм татлы бүләкләр тапшырылды. Яңа ел чыршылары вакыты күргәзмәсе Үзәк китапханәдә 13 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Адилә Борһанова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.